Ant таулары авазы радиосы сезне хакыйкать яктылыгы тапшыруына чакыра. Исәнмесез, кардәшләр? Бер кабер казучыдан син ник эшлисең дип сорагач, ашар өчен дип җавап биргән. Ә нигә ашыйсың дигәч, кабер казу өчен дип җавап кайтарган. Тормышның бар булган мәгънәсе шушымыни? Тормышыңның мәгънәсе турында уйланганың бармы синең? Бу дөньяга яраткан Аллаһының мәхәббәтен белми, тоймый яшәүче кешеләр ата-ана җылысын, яратуын белми яшәгән ятимнәр сыман, белми генә дә түгел, бу яратудан тырышып читләшәләр дә әле күпләр. Ә бит бу ярату мәңгелек ярату. Мәңгелек белән чагыштырганда безнең җирдәге гомеребез бер мизгел генә. Ә син үзеңнең мәңгелектә җәннәттә Аллаһы белән бергә яши алу мөмкинлеген барын беләсеңме? Ничек инде гөнаһлы кеше изге Алла белән бергә яши алсын дисеңме? Сиңа мондый мөмкинлекне бирү өчен Аллаһы үзенең бердән-бер улын курбан иткән. Гайса гөнаһсыз булганга күрә үлем аны үз тозагында тотып калдыра алмаган. Ул үледән терелгән. Һәм моңа ышанган һәр кем бер вакыт мәңгелек тормышта яшәү өчен үледән терелеп торачак. Ә хәзер без Люк бәян иткән Инҗилдән кешелек тарихындагы иң бөек вакыйга, Гайса Мәсих тормышы тарихын тыңлавыбызны дәвам итик. Гайса Алла патшалыгының якынлашып килү турындагы хәбәрне халыкка җиткерүдә үзенә ярдәмчеләр әзерләү турында кайгырта башлады. Галилей диңгезе буенда бер ничә балыкчыны күрде ул. Булар Шимон Питер, Якуб, Яхья иделәр. Иминлек сиңа. Сиңа да, остаз. Кимәңә утырырга ярыймы, Шимон? Әлбәттә. Шимон, тирәнгәрәк керегез дә. Дусларың белән җәтмәләрегезне салыгыз. Остаз, без төн буе тырыштык. Бер ни дә эләкмәде. Син кушасың икән. Җәтмәне салам. Якуб! Яхья! Алар Гайсаны тыңлап кимәгә утырдылар. Балык күплектән җәтмәләр чак кына җыртылмыйча калды. Яхья, Якуб! Килегез монда безгә ярдәм итегез әле. Бик килер идек тәбит, үзебезнең дә эш күп бит. Ярар, җитәр. Ярар, җитәр. Бу мөгъҗиза Шимон Питерны аяктан йыкты. Ул хисләрен тыя алмыйча Гайса каршына тезләнде. Раббы, калдыр мине. Мин гөнаһлы кеше. Курыкма, бүгеннән минем янга кешеләр алып килерсең. Allah'ıga ümitlengeç, kadiller süyünüşe, Hıdayını yaratışının nesli jirde kuvvetli, Buğunu da fatihalı, Uzi de sevadetli, Hıdayını yaratışının nesli jirde kuvvetli, Fatiha'lı, Uzi'de saadetli. Takvanın ruhunu tıra, Musal sözden korkmay, Allah'ıga ışanganda, bir kayşanda bıyıkmay, Hıdayını
Нәсілі жерді қуәтлі, буыны да фатихалы, өзі де сәғадәтлі, Құдайны яратушының. Нәсілі жерді қуәтлі, буыны да фатихалы, өзі де сәғадәтлі. Құдайны яратушының нәсілі жерді қуәтлі, буыны да фатихалы, өзі де сәғадәтлі. Muğjизаларга ышанасыңмы син? Әлбәттә, тормыш тәҗрибәңә һәм акылыңа гына таянып яшисең икән, бу нәрсә мөмкин түгелдер. Үз гомереңдә бер тапкырда бу хәл белән очрашмаган булсаң, бигрәк тә. Гади балыкчы Шимон белән дә шулай була. Ул иптәшләре белән төне буе тырышып та бер балык та тота алмаган. Шуңа күрә Гайса ятмәләрне суга салырга кушкач, моның файдасыз эш икәнен бик әйбәт белгән. Ләкин ул Гайсаның сүзләрен тыңларга була. Ярар, синең сүзеңне тыңлап салам ятмәләрне ди ул. Һәм аның шушы карары алдагы тормышын тамырыннан үзгәртә. Балык тулы ятмәләрен тартып чыгарганчы Гайса Шимон өчен гади бер кеше булса, соңыннан ул аның өчен кешеләрнең көндәлек тормышын үз кулында тотучы Аллаһы Тәгаләгә әйләнгән. Ничек уйлыйсың? Әле генә үз тәҗрибәсенә, аңына таянып, Гайсәгә ятмә салу файдасыз дигән Шимон балык тулы ятмәләрне күргәч, нинди хисләр кичерде икән? Үзенең гөнаһлылыгын тирән аңлап, Гайсәгә: "Аллаһым, чык минем кимәдән, чөнки мин гөнаһлы кеше" ди ул. Гайса Мәсих белән очрашканчы, бер генә кешедә гөнаһ кылмыйча яши алмый. Аллаһының сафлыгы, көче белән очрашканнан соң, һәр эшләгән гөнаһыбыз безне ширкандыра. Берәр вакыт карашыңның тамырдан үзгәргәне булдымы синең? Мин гел бер хатынның хикәясен искә алам. Ул аэропортта самолет көтеп утырганда була бу хәл. Әле самолетка утырганчы шактый вакыт бар. Ханым газет һәм бер пакет пряник сатып ала да, җайлап кына бер скамьягә урнаша. Шулай укып утыра торгач, кырыенда кагаз йыртылган тавыш ишетә. Күз кырые белән генә скамьядагы пакетның ачык икәнен һәм янындагы ир кешенең аннан бер пряник алганын күрә. Табигате гауга күтәрүчән булмаганга, газетына текәлеп укуын дәвам итә. Кара әле син бу уятсызны, сырап татырмый хәтта дип уйлый ул, һәм үзе дә бер пряникны алып ашый башлый. Ханымның кабарынган хисләре шиңеп тә өлгерми, теге кеше тагын пакетка кулын суза. Ханым да тагын бер пряникны алып ашый. Шулай алар чиратны бозмыйча гына пакетның төбенә төшеп җитәләр. Менә анда бер генә пряник кала. Нишләр икән бу юнсыз хәзер дип көтә ханым. Бираздан пряник сындырылган тавышны ишетә. Ниһаят ханымның түземлеге бетеп, газетын кырыйга куя һәм иратка борылып нидер әйтмәкче була. Ләкин китеп баручы иратның аркасын гына күреп кала. Пакетта ярты пряник ята. Ул арада самолетка утырырга чакыралар. Үзенең урынына кирип утыргач, күзлеген салырга дип сумкасын ача һәм өнсез кала. Пакетты ачылмаганда пряниклар аның сумкасында шул килеш ята. Ханым юл буена ятын кая куярга белмичә, хәтта соңгы пряникны да үзе белән ипләп кенә бүлешкән теге иратны искә алып бара. Бер кызара, бер елмая һәм фикернең ни кадәр тиз үзгәрә алуына шакката ул. Шимон белән булган хәлгә әйләнеп кайтыйк. Кызганыч,
ялгышлык җибәрдем дип кенә уйламый ул. Мин буш, гөнаһлы кешемен ди. Кызык инде, төптәнрәк уйласаң, карале, нәрсә ди аңа Гайса? Борчылырга кирәкми, нинди булуыңа карамастан, миңа кирәкле, кадерле ягың бар синең. Бүгеннән син кешеләр тотучы булырсың, ягъни Алла өчен, аның патшалыгы өчен кешеләр табучы. Күрәсеңме, Аллаһы өчен иң мөһиме безнең тыңлаучанлыгыбыз. Без еш кына тормышыбызда ни булганны үзебез дә аңлый алмыйбыз. Әллә нинди кирәкмәгән нәтиҗәләр ясап бетерәбез. Карасаң, Аллаһы барысын да бик белеп башкарган икән. Тормышыңны Аллаһка ышанып тапшыр, ялгышмассың. Инҗилне үз татар телендә укы. Әгәр бу китап синдә юк икән, безгә язып җибәр. Без аны сиңа бушлай җибәрербез. Адресыбыз: Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Бүген үзегез тыңлаган Гайса видеофильмында җибәр алабыз сиңа. Адресыбызны кабатлыйм: Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Кадерле туганнар, сездән хатларыгызны көтеп калабыз. Без аларга рәхәтләнеп җавап бирербез. Хушыгыз, Аллаһының иминлеге белән. Jırlarımın min ağlama, irtek işin her gün sayın. Jırlarımın min ağlama, Hıdayını zorla ey canım, Allah'ımdan gülmesin. Hıdayının şöhreti menge, barkalıkları sıyırsın. Hıdayını zorla ey canım, Allah'ımdan gülmesin. Hıdayının şöhreti menge, barkalıkları sıyırsın. Şansınlar idi ama Küngelimnin jırları. Min Hıdayga kuvanırmın, Yüreğimden jırlarım. Hıdayını zorla ey canım, Allah'ımdan gülmesin. Hıdayının şöhreti menge, barkalıklar sıyınsın. Hıdayını zorla ey canım, Allah'ımdan gülmesin. Hıdayının şöhreti menge, barkalıklar sıyınsın. Hıdayını zorla ey canım, Allah'ımdan gülmesin. Hıdayının şöhreti menge, barkalıklar sıyınsın. Hıdayını zorla ey canım, Allah'ımdan gülmesin. Hıdayının şöhreti menge, barkalıklar sıyınsın. Hıdayının şöhreti menge, barkalıklar sıyınsın. Barkalıklar sıyınsın.